Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы, студияда Элгиз Шәкуров. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов Казанның танк училищесы полигоны һәм Казан Эксподагы өлешчә мобилизация буенча чакырылучыларның җыелу пунктларына барды. Монда аларның яшәү шартлары белән танышты, хәрби өйрәнүләр барышын карады. Аны Казан танк училищесы җитәкчесе Кирилл Кулаков узатып йөрде. Рөстәм Миңнеханов һәр җирдә ир-егетләр белән аралашты, сораулар бирде, аларның зарларын, мөрәҗәгатьләрен тыңлады. Кайберләре туклану мәсьәләсенә, икенчеләре үзләре эшләгән урында хезмәткәрләр җитмәүгә кагыла иде. Һәммәсе турында тәгаенрәк Фейруза Мәҗитова. Начиная с самых простых упражнений по армейской тактической стрельбе. Президент Рөстәм Миңнеханов Казан танк училищесы полигонында өлешчә мобилизация буенча алынучыларның әзерлек барышын карый. Ул килгәндә хәрбиләр ату күнекмәләрен камилләштерә иде. Корал белән эш итү, окоптан төбәп ату, бронежилет, шлем кию осталыгы. Президент хәрби күнекмәләрне карагач егетләрнең хәлләрен сорашты. Какие заявления имеем? Не имеете? Как нет? Может, у кого-то есть какие-то пожелания? Кормят вас? Отлично. Все нормально? Питание хорошее. Да, вот по стирке мы сейчас посмотрим, там говорили по стирке какие-то вот. Откуда? Тюнов. Ну. Полигонның икенче урынында саперлар шөгыльләнә. Президент алар янына тукталды. Ә менә монда яраланучы солдатларга беренче ярдәм күрсәтергә өйрәтәләр. Какие занятия у нас здесь? Оказание первой помощи, оказание самопомощи при ранениях. Хәрбиләр аңа полигондагы эш графигы турында, әзерлекнең ничек оештырылуын сөйләде, инструкторларга рәхмәт әйттеләр. Рөстәм Миңнехановка да сәламәтлек телиләр. Самое главное болеть. Вам главное быть здоровым. Да, всем быть здоровым. Ну, хорошая служба была. Спасибо. Өлешчә мобилизациягә эләгүче егетләр арасында президентка мөрәҗәгать белән чыгучылар да бар иде. Әлмәттән чакырылучы ир кеше хоккей буенча тренер булган. Үзе киткәч, балалар белән шөгыльләнүче калмаган дип борчыла. У меня дети остались там. Я их тренировал там. Так. А сейчас никто не тренирует. Можно как-то тренировать это где? город Альметьевск, хоккейная коробка, Восток. Все, будет Я ее хоккей. под свое руководство брал, а сейчас ушел, там никто не тренирует. Организуем. Рахмат. Президент хөкүмәт вәкилләренә әлеге мәсьәләне контрольгә алырга кушты. Монда полигондагы палатка лагеренә керде. Рөстәм Миңнеханов яшәү шартлары, ничек ашатулары турында сорады. Всегда мечтал с вами встретиться. Оннан соң ул Казан Экспога барды. Монда да хәрбиләрнең яшәү шартларын карады. Җитәкчеләр килгәндә егетләрнең төшке аш вакыты иде. Как вас поесть? Нормально кормят? Кормят вообще прекрасно сальниц. Президентка штаб залларында эш барышын күрсәтәләр. Танк училищесы җитәкчелегенә Рөстәм Миңнеханов килеп туган мәсьәләләр буенча хөкүмәткә мөрәҗәгать итәргә кушты. Фейруза Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Көннең беренче яртысында президент республика оператив штабы белән мобилизация буенча чакырылыш комиссиясенең уртак утырышын уздырды. Анда ул берничә бурыч куйды. Шуларның берсе нәкъ менә өлешчә мобилизация буенча чакырылучылар яши торган пунктларда көнкүреш шартларын җайлаштыруга кагыла иде. Шулай ук президент хәрби комиссариатларда ир-егетләрне исәпкә алу өчен тәртипкә салырга кушты. Әлеге киңәшмәдә тагын нинди мәсьәләләргә тукталдылар? Рания Абдрахманова репортажын карыйк. Это нас не красит. Вот как бы нам не было, мы все-таки не должны допускать таких вещей. И с людьми, конечно, надо как-то объясняться. Президент бүгінгі кеңешмәдә күтәргән төп мәсьәләләрнең берсе өлешчә мобилизациягә эләккән ир-егетләр өчен уңайлы шартлар булдыру. Шул чакта гына хәрбиләрне җыю пунктларында барда тәртипкә булачак ди ул. Шул рәвешле Рөстәм Миңнеханов Казанның танк училищесында урнашкан палаткалар шәһәрчегендәге хәлгә карата үз фикерен җиткерде. Исегезгә төшерәбез, җомга көн кич белән мобилизацияләнгән егетләр ягырга китергән утын юеш, телефон өчен розеткалар җитми дип зарланды. Шул турыдагы роликлар интернет кашыкты. Без һәр нәрсә өчен җавап бирәбез, диде Рөстәм Миңнеханов. Есть у людей какие-то вопросы житейские, там, организационные, правовые. Мы все эти вопросы решаем. С вашей стороны тоже должна быть четкая, слаженная работа. Это не только ваш недостаток, это наш общий недостаток. Вы посмотрите, палаточный город создали, всю инфраструктуру создали. В целом-то работа организована, люди питаются, тренируются, учатся. Но вот такие моменты имели место, и мы об этом не можем промолчать. Вот здесь мы как бы одна семья, все мы ответственные. Это прежде всего
как руководитель республики, в мой адрес, значит, мы где-то что-то не досмотрели. Шулай ук президент хәрби комиссариатлар өчен яңарту мәсьәләсен күз уңына алды. Хәрби бурычлыларны исәпкә куюны тәртипкә салырга кирәк, диде Рөстәм Миңнеханов. Россия президенты Владимир Путин илнең оборона министры белән очрашуында шундый күрсәтмә биргән иде. Нужно сделать необходимые выводы, нужно модернизировать всю систему работы военкоматов. Эта работа, как известно, напрямую связана с взаимодействием с региональными органами власти. От граждан учреждений предприятий республики поступило 35,5 миллионов рублей, из них 33,6 миллиона рублей было израсходовано на укомплектование обмундированием. Өлешчә мобилизациягә эләгүчеләргә ярдәм турында Лейла Фазлыева сөйләде. Хәйрия фондының махсус счетына битараф булмаучылар акча күчерә тора. Егетләрнең күпчелеге бу сумманы җылы кием салым алуга тотуларын сорый, дип белдерде премьер-министр урынбасары. Шулай ук мобилизацияләнгән ир егетләрнең балаларына бер тапкыр бирелә торган 20 мең сум акчаны күчерү, аларны мәктәптә бушлай ашату, балалар бакчаларына түләмичә йөртүгә кагылдылар. Республика буенча 700 волонтер гуманитар ярдәм җыю белән мәшгуль. Работа очень разноплановая, включает в себя адресную помощь семьям мобилизованных. Күп төрле һәм күп яклы эш алып барыла. Мобилизация буенча чакырылучыларның гаиләләренә ярдәм күрсәтелә. Килгән мөрәҗәгатьләр карала, хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыела һәм җибәрелә. Татарстанның барлык районнарында муниципаль штаблар булдырылды. Мобилизацияләнгән егетләрнең гаиләләренең социаль паспорты төзелә, аларга нәрсә кирәге ачыклана. Өлешчә мобилизациягә эләккән кешеләр һәм аларның гаиләләре ярдәм сорап, ярдәм янәшә хәрәкәтенең кайнар элемтә телефонына да шалтырата ала. Бердәм номеры 122. Шулай ук мәрхәмәтле Казан системасына мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Аларга 33 мең мөрәҗәгать килгән. Күп өлешен Татарстанның кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле карый. Бүген республика президенты үз теләге белән махсус хәрби операциягә китүчеләрнең балаларына да 20 мең сум акча күчерү турында күрсәтмә бирде. Рания Абдрахманова, Алия Хайретдинова, Марат Хусейнов, Яңа гасыр каналы. Бүген Самарада хәтер парады узды. Ул Идел буендагы иң кылычлы ватанпәрвәрлек проекты булып тора. Куйбышев мәйданына бүген округ төбәкләреннән хәрбиләр, ветераннар оешмалары әгъзалары, сәнәгать һәм оборона предприятиеләре вәкилләре, югары уку йортлары студентлары һәм кадетлар җыела. Татарстаннан Борис Кузнецов исемендәге Казан кадет мәктәбе укучылары катнашты. Ул Совет армиясенең көче һәм халыкның ныклыгын күрсәткән 1941 елның 7 ноябрендә узган парадка багышлап уздырыла. Ул чакта тантаналы йөреш Мәскәү, Воронеж һәм Куйбышев шәһәрләрендә үткән. Парад тәмамлануга солдатлар фронтка киткән. Самарадагы хәтер парады быел 12-нче тапкыр оештырылды. Сегодня мы участвуем в историческом, знаковом для нашей страны событии. Бүген без тарихи ил өчен мөһим вакыйгада катнашабыз. Бу парад Бөек Ватан сугышының авыр сынауларын узган буынга хөрмәт билгесе буларак оештырыла. Ул чакта илебезне дошманнан сакларга барлык халык күтәрелә. Бүген без алар алдында баш иябез. Әлеге кешеләрнең кыюлыгы, үз иленә тугрылыгы, ватанпәрвәрлеге ил өчен хезмәттә үрнәк булып тора. Пример для нас в служении Отечеству. Татарстаннан көзге чакырылыш буенча егетләрне армиягә зота башладылар. Декабрь ахырына кадәр безнең республикадан 3000-гә якын кеше алыначак. Аларны Тын океан флоты, илнең хәрби космик көчләре Үзәк, Көнчыгыш, Көнбатыш округы частьләренә җибәрергә ниятлиләр. Бүген Идел буе һәм Вахитов районнарыннан 16 егет китте. Аларның хезмәт итәчәк гаскәрләрне сайлап алу мөмкинлеге бармы? Армиягә алынучылар нинди хис кичерешләр белән китә? Булачак солдатлар белән Рүзәл Шәрипов аралашты. Алла бирсә, әйбәткә барып кайтабыз. 19 яшьлек Илнур Мустафин Казан егете хәрби хезмәткә бу бурычның мөһимлеген аңлап, үз теләгем белән барам ди. Быел Казанның автотранспорт техникумын тәмамлаган. Армиядә машина йөртүче вазифасын башкарга тели. Бу егетнең Балтыйк флотында хезмәт итәсе килә. Военный водитель барам, категориясе. Җәйкен мин армия җәйкен китәргә тиешем, миңа отсрочка бирделәр правага бирергә. Праваны алдым 3 сентябрьдә. И вот көзгә калдырдылар. Безнең бурыч кебек бара. Шуңар армия бара коркмыйм. Бүген Вахит һәм Идел буе районнары хәрби комиссариатыннан армиягә 16 егет китә. Аларның барысы да Балтыйк флотын сайлаган. Ватан алдындагы бурычларын Калининград өлкәсендә үтәячәкләр. Бу егетләр хәрби комиссариатка чакырылыш башлангач та килгән. Андыйларга хезмәт итү җирен сайлау мөмкинлеген бирергә тырышалар. После 1 ноября прошли медицинскую комиссию. Егетләр 1 ноябрьдә хәрби комиссариатка килеп медицин тикшерүне узды. Алар солдат булырга яраклы дип табылды. Хәзер бу егетләр армиягә алынучыларның Татарстандагы пунктына юнәлә. Онда хәрби киемнәр биреләчәк.
итәчәк. Коронавирусны ачыклаучы тест тапшырачаклар. Егетләрне сәламәтлекләренә карап, төрле төркемнәргә бүләләр. Бүген китүчеләрнең 10-сы гына хәрби карапта хезмәт итәчәк. Сәламәтлегем нык булгач, диңгез флотына барасым килде, ди Алексей Старостин. Естественно, начальник военного комиссариата полностью поддержал. Бу теләгемне хәрби комиссариат башлыгы да хуплады. Һәм мин Балтык флотына эләктем. Диңгез мине иксез-чиксез булу белән җәлеп итә. Мин Калининградтагы салкыннарга да әзер. Алексейны армиягә озатырга бүген әнисе белән энесе дә килгән иде. Идет с радостью. Алексей армиягә шатланып бара, моны күреп үзебез дә сөенәбез. Чөнки улыбыз безнең барлык өметләребезне аклый. Китәр алдыннан егетләр тәҗрибәле әтиләреннән киңәш тә ала. Казанский радиомеханический техникумын бетердем. Армиягә баргач җыендым. Үземнең волю белән димме. Бурчылабыз инде. Нәрсә булса да. Үземнең нитәсе служить файдасы килә инде. Родина нәрсәгә дип нитмиюсин, шуңа күрә инде поддерживаем. Исән сау әйләнеп кайтсын, главный шул. Иванов. Әлегә егетләр армиягә алынучыларның Татарстандагы пунктына юл тутам, ә инде иртәгә аларны хезмәт итү урынына Калининград өлкәсенә озатачаклар. Көзге чакырылыш барышында Казанның Идел буе һәм Вахит районнарыннан барлыгы 200 егетне хәрби хезмәткә җибәрәчәкләр. Чакырылыш декабрь азагына кадәр дәвам итәчәк. Татарстаннан барлыгы 3000-гә якын кешене хәрби хезмәткә озатачаклар. Рүзәл Шарипов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Башка темаларга бүген татар театр дөньясы танылган режиссер СССРның халык артисты Марсель Сәлимҗановны искә ала. Камал театры артистлары аның каберенә чәчәкләр алып килде. Исән булса, бүген Марсель Сәлимҗановка 88 яшь тулыр иде. 40 еллык режиссерлык эшчәнлегендә 100дән артык спектакль сәхнәләштерә. Американ, Зәңгәр шәл, Сүнгән йолдызлар, Әлдермештән Әлмәндәр, 3 аршын җир. Марсель Сәлимҗанов татар бистәсе зиратына Габдулла Тукай янына җирләнгән. Ел сайын Марсель Сәлимҗановның туган көненә туры китереп, ул 36 ел эшләгән Камал театры премьера әзерли. Быелгысы Мәхмүд Галәүнең булганчык еллар мөхаҗирләр әсәре иде. Ул халкыбыз тарихындагы катлаулы бер чорны чагылдыра. Спектакльдә Камал театрының барлык артистлары да диярлек катнаша. Моннан тыш театр училищесы студентлары җәлеп ителгән. Бу спектакльгә режиссеры нинди мәгънә салган? Рания Абдрахманова шул хакта. Ноябрь аенда без ел сайын 2002 елда башлап премьерларны багышлыйбыз Марсель Сәлимҗанов истәлегенә. Булганчык еллар мөхаҗирләр Мәхмүд Галәү язган 4 китапның икесе буенча сәхнәләштерелгән пьеса. Беренче пәрдәдә авыл халкы солдат егет Сафаны хезмәттән каршыла. Төп рольдә уйнаучы Фән Нурмөхәммәтҗановка образ авыр бирелгән. Миңлебай Сафасы яшь өметле солдат. Әзерлек бик авыр булды. Шуннан да бу әсәргә дә кагыла. Зур күләмле әсәр, бик көч сарыф итә. Инде бүгенге көн вакыйгалары да нәзрәк юк түгел. Күпләр өчен образлары яңа тәҗрибә булган, хәтта Лютия Хәмитова өчен дә. Ул монда Патый булып уйный. Бу роль минем өчен яңаша булды. Андый рольләрем юк иде әле мин. Минем бик шундый характерлы, усал Патый ролемында главный геройларның анасы. Әлбәттә, мондый әсәр өстендә эшләү бу бик зур тәҗрибә. Газиз ага дигән бер җүләрне уйныйм. Аны җүләр дип, дивана дип әйтеп була, авылларда була шундый менә Алла бәндәләре. Ул романда кичкенә генә өлешен ала, анда бер биттә. Фәртабый аны шул персонажны бер лейтмотив итеп, без менә башыннан ахырына кадәр сәхнәдә. Вакыйгалар 19 гасыр ахырында бара. Ачлык, халык санын алуга бәйле рәвештә кузгалган чуалышлар бүлгенлеккә төшкән татар крестьяннары. Алар бәхет эзләп читкә чыгып китә. Ләкин чит җирләрдә аларны беркем дә кыла җәеп каршы алмый. Без бит инде бүгенге көн белән барыбер яшибез. Бүгенге мәзгыятьтә, нинди сәясәттә, җәмгыять ничек яши, без дә шулай яшибез. Шуңа күрә бүген күрәсең ул мәсьәләләр бик актуаль. Булганчык елларны бу бит тарихи роман. Ул теге гасырдагы булганчык еллар. Әгәр дә алар бүгенге көндә дә ниндидер яңгыраш алалар икән, димәк без дөрес барабыз. Әсәрнең авторы Мәхмүд Галәү 20нче гасыр башында танылган татар язучысы. Шиһабетдин Мәрҗәнинең туганы. Янәсе яшерен оешмалар белән элемтәдә тора дип 20-30 елларда Мәхмүд Галәү эзәрлекләнә башлый. Аны кулга алып хөкем итәләр. 4 ноябрь көнне атыла. Иҗади мирасы Совет чорында озак еллар буе халыктан яшерелә. Шактый илеше юкка чыгарыла. Аның исеме 60нчы елларда аклана һәм әсәрләре акрынлап чыга башлый. Спектакльнең
спектакльнең премьерасына Мәскәүдән язучының ыныгының кызы Анастасия Галаудинова кайтты. Ул да шул турыда сөйләде. Можно сказать, что это чувство ответственности. Беренче чиратта күңелемдә җаваплылык хисе бар һәм горурлык. Кем оныгы булуыбызны аңлыйбыз. Хәзер безнең бурыч бабай турындагы дөрес мәгълүматны мөмкин булган кадәр киң җәмәгатьчелеккә җиткерү. Чөнки ул еллардагы һәм хәзерге вакыйгалар арасында тарихи күпер салынган сыман. Мондый милләт язмышы турындагы әсәрләр киләчәк өчен әһәмиятле ди тамашачы буларак залда спектакльне караган Марат Әхмәтов. Бик зур иҗади коллектив белән бергәләп башкара торган һәм бик катлаулы әсәр булганлыгы белән моны кызыксынып килдем. Без тарихыбызны белергә тиеш. Милләтебезнең үткән язмышы ул бит безгә киләчәккә нинди дәрәҗәдә гыйбрәт өчендә һәм ниндидер эшкә бер рухи ныклык өчендә бик кирәк. Премьера 3 көн барды. Камал театры фойесында 18-нче гасыр ахыры 20-нче гасыр башына караган самауырлар күргәзмәсе оештырылды. Театр бинасы каршындагы мәйданда махсус фото күргәзмә ачылды. Анда спектакль кадрлары һәм 19-нче гасыр ахырында татарның көн күрешенә кагылышлы фотосурәтләр урнаштырылган. Алар тарихыбыз һәм бүгенгебезне чыраштыра. Туган иленнән аерылган мөхаҗирләр өчен иң кыйммәтле нәрсәләрнең берсе туган туфрак, туган җир. Спектакльнең асылында нәкъ менә шул фикер ята. Шуңа күрә һәр тамашачыга спектакльнең символик истәлеге буларак менә шушындый савытларда туфрак бүләк итәләр. Рания Абдрахманова, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы. 7 ноябрь Октябрь революциясе көне дөнья тарихына кирип калган әлеге зур вакыйга моннан 105 ел элек булган. Советлар чорында әлеге дата календаренең кызыл көне дип санала. Бәйрәмне коммунистлар әле дә билгеләп үтә. Бүген КПРФ вәкилләре Казанның Ирек мәйданына җыелды. Ленин һәйкәленә чәчәк китерделәр, истәлекләре белән уртаклаштылар. Татарстан халкы көп конфессиялы, көп милләтле, бөек Октябрь социалистик революциясының 105 еллыгы белән чын күңелдән котлыйм. Халкыбызга исәнлек, саулык, тыныч күгебез, уңышлары зур булсын инде, табыннары, хезмәтләре күп булсын иде. Республикада кышка әзерлек бара. Узган шимбәдә Татарстан президенты юлларны кышын карап тоту буенча яңа бурычлар билгеләде. Бу беренче чиратта юл һәлакәтләрен булдырмау өчен эшләнә. Кар төшкәчтә мәктәп территорияләренә автобуслар, ишек алларына ашыгыч ярдәм машиналары үтә алырлык булырга тиеш, диде президент. Узган кышта халык ишек аллары, йорт түбәләре кардан чистартылмау, тукталыш җәяүлеләр чыгу урыннарының кар көртләре эчендә калуыннан ешрак зарланган. Аларның күп өлеше Казанга туры килә. Бүген мэр Илсур Метшин әлеге эшне тәртипкә китерергә кушты. Шулай ук Әлмәт, Түбән Камада да шәһәр башлыклары әлеге мәсьәләләрне күтәрде. Яңа Савин районындагы идарәче компания кышка кунтуз катнашмасы әзерләп куйганнар, каршы тартучы техникалар ремонтланган. Иң беренче чиратта без инде подъездларын, кешеләр күп йөри торган тротуарларны чистартырга тиеш, ул безнең иң беренче чиратта. Аннан соң гына инде шулай ук юллар тора. Тракторда яшәүчеләргә шулай ук бик рәхмәт, алар үзләренең өлешләрен кертәләр, көрәк белән чыгалар. Парковка урыннарында шулай ук даже тротуарларында да чистартырга булыштылар, бик зур рәхмәт. Ләкин кадрлар мәсьәләсе кискен тора. Бу ишмада ишек алды җыештыручылары җитми диләр. Монда карны чистартмалар, чөнки машиналар юк, вакытлары юк, может быть. Шуңа күрә иргә авыр монда кыш көннәрендә. Замечание юк, каршы чистарталар. Все, әйбәт. Казанлылар ел сайын тротуарлар җәмәгать транспорты тукталышларындагы хәлдән канәгать түгел. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә белдерүләренчә, узган кышта ишек алларын кардан тиешенчә чистартмауның 600 очрагы ачыкланган. Йорт түбәләре дә еш чистартылмаган була. Будет повышенное внимание. Бу елны мондый җитешсезлекләргә игътибар аеруча зур булачак. Мәсәлән, гадәттә балкон түбәләренә кар, боз ята, аның кешеләр өстенә төшү ихтималы зур. Әгәр фатир хуҗалары бу кәрнизләрне үзләре ясаган икән, үзләре үк чистартырга да тиеш. Мондый очракта идарәче компанияләр җаваплы түгел. Шулай ук карны тиеш булмаган урынга түккән өчен 89 беркетмә төзелгән. Казан урамнарындагы баскычларны чистарту да проблемага әйләнде. Шәһәр мэры машина юлларын гына түгел, җәяүлеләр сукмакларында игътибарга алырга кушты. Снег будет. Кар явачак, атнасына нормадан артыгы яуган көннәрдә булыр. Моңа барыбыз да әзер торырга тиеш. Юлларда җәмәгать транспорты, ашыгыч ярдәм машиналары йөри. Шуңа күрә анда игътибар зуррак. Ләкин җәяүлеләр юлларын да игътибардан читтә калдырмаска кирәк. Республиканың көньяк көнчыгышында кар узган атнада ятты. Юлларны чистарту өчен махсус техниканы җәлеп итәләр. Әлмәттә узган эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә юл һәлакәтләре саны соңгы 2 елда 1/1 артты дип белдерделәр. Соңгы 10 айда фаҗигаләрдә үлүчеләр саны узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк булган.
Шуңа күрә әлбәттә юллар торышы мөһим мәсьәләләрнең берсе. Сейчас до конца года Без юлларның нинди хәлдә булуына аерым игътибар бирергә тиеш. Шәһәр эчендәге юлларны гына түгел, районныкыларны да тәртиптә тотарга кирәк. Подрядчы оешмаларга, идарәче компанияләргә мөрәҗәгать итәм. Бу мәсьәләне күз уңыннан ычкындырмагыз. Соңгы елларда Түбән Каманы кордан чистарту зур проблемага әйләнгән иде. Шуңа быел алдан ук кышка 110 берәмлек махсус кар чистарту машинасы 2 тонна ярым реагент әзерләгәннәр. Мы готовы были уже первым снегу. Без беренче карга әзер торырга тиеш. Аны юл читенә эттереп куюгына түгел, шәһәрдән дә чыгарга кирәк. Узган елгы хаталарны кабатламас өчен подрядчы оешмаларга бу атнада әзерлекне тәмамлау бурычы куелды. Кыш көтмәгәндә килмәсен өчен. Интилек Саинова, Данил Филатов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Ярдәм мәчетендә Казан имамнары өчен татар телендә сәнгатьле сөйләм дәресләре башланды. Аларны эчтәлекле текст әзерләргә, вәгазь сөйләргә, халык алдында чыгыш ясарга өйрәтәләр. Дин әһелләре дикция, дөрес сулыш алу, сөйләм логикасы буенча күнекмәләр ала. Дәресләр республиканың 24 мөхтәсибәтендә булган инде. Әлеге проект Татарстан президенты каршындагы Туган телләр комиссиясе ярдәме белән булдырылган. Бүгенге дәресне Алия Сабирова да күреп кайтты. Ул кешенең игътибарын җәлеп итә. Аның белән сөйләшәсе килә, аны тыңлап торасы килә. Башкаланың Ярдәм мәчете имамнар өчен халык алдында чыгыш ясау сәнгате һәм татар телендә әдәби сөйләм нигезләре буенча дәрес бара. Монда Казанның 2 мөхтәсибәтеннән 20 имам катнаша. Бик кирәк һәрбер хәзрәткә инде әлбәттә үз вазифасын, үз фикерен җиткезергә булыша торган бер гыйлем дип әйтик инде усуллары бирәләр, Аллаһка шөкер. Әлеге эшкә Татарстан президенты каршындагы комиссия рәисе Марат Әхмәтов тәкъдиме белән башлангыч бирелгән риторика дәресләре 1530 дин әһеле өчен үткәреләчәк. Арча, Актаныш, Бөгелмә, Яшелүзән оештыручылар республиканың 24 районында булган инде. Монда баш имамлар да бар, мәчетләрнең баш имамлары шулай ук инде. Икенче имамлар да бар, аларга тагын да файдалырак, яңа шәкертләр буларак мәдрәсәләрен тамамлап. Дәресләр икелештән, теория һәм практикадан тора. Аларда тышкы кыяфәт нинди булырга тиешлегеннән алып, вәгазьгә җыелучыларның игътибарын җәлеп итү юлларына кадәр аңлаталар. Мастер-классны Казан Дәүләт мәдәният институты доцентлары алып бара. Башта тәнеңне җылыту, үзеңне чыгыш ясарга әзерләү күнегүләре, аннан соң тавыш юлларын, сулыш юлларын чыгыш ясарга әзерләү җылыту күнегүләре, аннан соң тавышны киләү, яңгырап матур итеп чыксын өчен тагын бер бик мөһим максат, ул да булса мантык, ягъни фикерле сөйләү, эчтәлекле сөйләү. Чираттагы дәрес иртәгә Казанның Вахитов һәм Идел буе районнары имамнары өчен узачак. Алия Сабирова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың эшче яшьләре арасындагы безнең заман фестиваленә йомгак ясалды. Берничә минут элек пирамида күңеләче үзәгендә аның гала-концерты тәмамланды. Иҗади конкурс быел 10нчы тапкыр оештырылды. Елда бу чара Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән үткәрелә. Быел төп бүләкләргә кемнәр лаек булды? Бу хакта Илдар Сафиуллин җиткерер. Әлеге фестивальне чын мәгънәсендә яңа талантларны ачу тантанасы дип әйтергә мөмкин. Безнең заман телевизион фестиваленең гала-концертын пирамида сәхнәсендә оештыру күркәм гадәткә әверелде. Бу елгы чараның үзенчәлеге дә бар. Бу юбилей сезоны. Әлеге фестиваль 10нчы тапкыр билгеләп үтелә. Сәхнәдә берсеннән-берсе дәртле чыгышлар яңгырый. Әлеге фестивальдә төрле һөнәрияләрен күрергә мөмкин. Нефтчеләр, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре, энергетиклар һәм айрым игътибарга лаек оборона юнәлешендә эшләүче коллективлар да бар. Мисал өчен Казанның Дары заводы һәм башкалабызның авиация заводында тупланган иҗади коллективлар да уңышлы гына чыгыш ясады. Гомумән, бу елгы фестивальдә республикадагы 187 оешмада эшләүче 1400 үзешчән иҗади талантларын күрсәтте. Пирамида сәхнәсендә 50 номер тәкъдим ителде. Кайбер катнашучылар үзләренең хис-кичерешләрен дә җиткерделәр. Әлбәттә, алар дулкынлана һәм зур максатлар белән сәхнәгә чыга. Әзерлек бу фестивалебезгә башланды инде 2 ай элек. 2 айдан бәлки артыграк та. Кайфларыбыз, настройларыбыз боевой. Алла бирса бүген гран-при алырга дип торабыз инде. Безнең бию була, рождение пшеницы. Без инде су менә безнең формаларыбыз инде һәм имештер су сибелә. И менә әкертен генә иген үсә и үсеп җитә. Иң беренчесе бердәмлек, безнең эшче, ул иҗади эштә дә, сәхнәдә дә үзегез күрәсез. Менә барыбер теге үзенчә теге среда дип әйтәләр бит инде, кешене үстерә. Хөрмәтле дуслар,
Бүгін шындай матур кеш білен мұнда жиылған барымызға да шындай ижад дайрабы білен құттықтаймын. Замечательный праздник, где собрались очень талантливые, очень красивые люди. Ну, согласитесь, только талантливые и красивые люди могут созидать и строить новую жизнь. Прекрасный праздник. Наш фестиваль только расширяется. 185 субъектов, предприятий разных форм собственности принимают участие. Вот Туманов мне говорит, более 1600 участников, и сегодня 600 человек здесь. Человек труда. Вот, мы немножко вот начали понимать, что это самое главное для нашего государства. Гран-при фестиваля «Безмен-Заман» 2022. Государственное бюджетное учреждение «Безопасность дорожного движения». Һәм менә ул күптән көтелгән дулкынландыргыч мизгелләр сәхнәдә җиңүчене игълан итәләр. Җиңүче команда Татарстан президентының күчмә кубаны һәм ярты миллион сум акчалата бүләккә ия. Гран-придан бер баскыч түбән калган коллективка безнең заман каһарманы дигән махсус приз һәм 300 мең сум күләмендә премия тапшырылды. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый яңалыклар иде. Исән-имин булыйк. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Пришла Гайша по Крайханопе посоветоваться. Почему у тебя счета за электричество такие маленькие, а у меня большие? А мне Позис экономить помогает. Большой холодильник, а электроэнергию бережет. Позис. Экономный и надежный. Сделано в Татарстане. С 22 октября в Казанском цирке белорусская цирковая программа «Мост» приблизит то, что кажется далеким. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Не упустите возможность воспользоваться новыми условиями госпрограммы. Купите новую «Лада» с рекордной выгодой 20%. Если «Лада», то в «Канавто». Звоните за подробностями. 230 30 30. Сезон норковых шуб открыт. В Мехамании норковые шубы с капюшоном всего 65 тысяч рублей. Мехамания. ТРК «Паркхаус». Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Гала-концерт Мәскәүдә 13 ноябрь. Космос концертлар залы. Филүс Кахиров, Ирке, Данир Сабир, Алсу Азат Фазлыевлар, Лейла Рөстәм Галиевлар, Илнат Фархуллин, Гүлназ Асаева, Зәйнетдин, Лейсән Гыймаева, Булат Бәйрәмов. Файнар сәхнәдә сез яраткан артистлар. Билетлар Tickets.ru сайтында. В магазинах «Улыбка радуги» 9 ноября скидка 40% на краски для волос. Только по карте покупателя. Твои покупки выгоднее с картой «Улыбка радуги». Акционерное общество «Тата Агролизинг» запускает программу «Трейд-ин». Обменяй выгодно старый комбайн на новый. Подробности по телефону 203 86 02. Оцените премиальный внедорожник Exit VX Limited Edition. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ. Только в ноябре с выгодой до 740 тысяч рублей и в рассрочку на 36 месяцев. Узнайте подробности по телефону в Казани 207 2080. Exceed. Born for more. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Истәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Сүзне ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастердан яңа акция. Бортик ноябрь азагына кадәр үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ташлама белән заказ бирегез. Казандагы телефон 260 766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Павловзнакай Әлмәттә болытлы яңгыр явачак 0 градус тирәсе.
Төньяк көнчыгыштан түбән Кама ярышчалы Алабугада сүрән көн температура 2 градус. Төньяктан Актаныш Агрижи Менделеевскида яңгырлы, җылылык 1 градус. Төньяк көнбатыштан Арча-Кукмара Балтачта явым-төшемнәр температура 1 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә явым-төшемнәр көтелми 2 градус җылы. Чиста Нурлатмамадышта болытлы 3 градус җылы. Төнлә республикабызда 2 градуска кадәр суыта. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Айверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчеткасы хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Мәркәзебез Казанда болытлы урыны белән кыска вакытлы яңгыр явачак. Температура көндез 1-3 градус җылы. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Җирнең магнит кырытыныш җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.